Pляжның ышканчы Йоршалыдан водолазлар кайтып, су астын тикшереп чыккан. Су төбе чиста, онда куркыныч тудырырлык предметлар ятмый. Bütün оснащение, bütün требованияларга, bütün evlerine кайтып, бүтүнсүндө куйдык, ясадык. 3 матрос окуду. Birinchi помощьны көрсөтөргө, аптечка менен пользоваться этергө. Пляжны түзүклөндүрүү үчүн ел сайын районга федераль бюджеттен акча бүленип биреле. Штатта куткаруучу егитлер да бар. Алар моның үчүн махсус Йоршалыда окуп, имтихан берип кайткан. Biz mында 11 тулганчы уже келип жеткен булабыз. Лодканы чыгарып коябыз, спасательный жилетларны, спасательный кругларны, һәм уже 11дә флагны күтәреп коябыз. Су киргә ярый дигән сүз инде ул. Погодасы килешеп торса су киргә. Тирәнлеге буенча бүленеп алынган мәйдан балалар өчен куркыныч түгел. Ярдагы кымлык даими чиста тотылып тора, биредә ятаклар да бар. Һава торышы яхшы торганда пляжда байрак күтәрелә. Су киргә ярый дигән сүз. Байрак күтәрелмәгән очракта суга керү киңәш ителми. Иң мөһиме, су кергәндә куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмагыз. Лейсан Сабирова, Динар Нурыдинов, Муслим телевидениесе.